Һәм без аның җырына хәзер кыздырабыз. Кичкенә вакытта дәванем белән трамвайда барганда, я автобуста барганда җырлап җибәрә идем. Үзе безнең шундый лейблны ачырга булдык, чөнки безнең кебек, безнең фикердәшләр күбәя башлады, безнең кебек төркемнәр күбрәк чыга башлады һәм безнең арабызда күп кызыклы музыкантлар, җырчылар, авторлар тупланды. Монда инде әлбәттә танырмын, чөнки бу безнең беренче альбомга кергән Кызган таба дигән җырыбыз. Ильяс абый сезнең лейблга ничек эләгеп була? Сәлем, эфирда Қалет тапшыру. Бүгін бізде бик хәтәр қонақ Ильяс Гафаров. Ильяс, хош келдің. Сәлем. Ильяс Гафаров. Күпләр аны Ittifaq группасы аша таный. Ул әле Yummy Music лейблын булдырган кешедә. Татар музыкасының гадәттә альтернатив дип атала торган яңа агымы Yummy Music аша үтә яки үткән. Мин татарча сөйләшәм акциясе, тагын әллә никадәр фестиваль, музыкаль спектакльләр, Тат Культ Фест, шуның ише барлык чараларда Yummy Music алда бара. Һәм һәр эшендә беренче чиратта сыйфатка, сыйфатлы татар музыкасына омтыла. Кичкенә Ильяс нәрсә турында хыялында иде һәм гомумән сез нинди бала идегез? Бик кичкенә булган чакта мине Завгар дип йөртә иделәр садикта. Завгар дип? Заведующий гаража, ягъни гараж артыннан караучы. Чөнки группадагы бүтән машиналарны мин карап йөри идем, җыеп куя идем, үзем белән йөртә идем. Бала чакта һәрбер малай әлбәттә машиналар белән мауга, мин алар белән уйнаудан кала, мин аларны кагазга төшереп рәсем ясарга бик яраткан идем һәм шушы рәсемгә минем рәсем белән кызыксынуым алга таба инде сәнгать мәктәбенә керү белән бәйле булды. Мин аннары инде берникадәр профессиональ рәсем ясарга өйрәндем. Шулай барысы да бала чактан туып килә. Шулай ук мәктәптә без барыбыз да шахмат белән бик нык мавыга идек. Чөнки мин кичкенә булганда компьютерлар алай күп түгел иде, алар хәтта шул без бүгенге кебек көчле дә түгел иде. Шуңа күрә компьютерда уйнарга мөмкинлек булмады. Һәм без шахматның төрле төрләре белән вакытны үткәрдек. Кызык, карасың инде. Бер көнне мине хәтта әниләрем шахмат клубына илтеп, калдырып, кичке 9-га хәтле көтеп утырды. Безнең мәктәптән соң бүтән вакытыбыз, көнебез кичкә кадәр шахмат клубында уза иде. Син җырлый идеңме кичкенә вакытта? Кичкенә вакытта дәванем белән трамвайда барганда, я автобуста барганда җырлап җибәрә идем, булай башка вакытта әле ни җырламый идем. Ни өчен дәванем белән трамвайда баргандан да җырлап? Чөнки без гадәттә трамвайда бик еракка бара идек, һәм анда трамвайда барганда шулай телефонда юк, берни дә юк, ничектер күңел ачарга кирәк бит, шуңа күрә мин үз күңелемне дә башка кешеләрнең күңелен дә шулай ача идем. Күрә идем. Кызык. Мин белгән дәванем инде, менә монда Казандагы дәванем. Әйе. Ой, шундый шәбидә синең дәванем. Мин бер тапкыр күрдем, шундый истә калды, нигәдер минем күңелгә кереп калды. Әйе, ул заманда инженер булып эшләде, укытучы булып та эшләде. Без аның белән бик күп, ул миңа үзе бик күп мине әдәбият белән таныштырды, кызыклы язучылар, тәрҗемәчеләр, шулай итеп мин аның ярдәме белән әзрәк әдәбиятка да кирип киттем. Гомумән, кайсы яктан син тамырлар гомумән нәсел сезнең кайсы яктан? Безнең нәсел бер ягы белән Әлмәттән, бер ягы белән Мөслим районыннан, һәм бер ягы белән Опастан. Шулаймы, Опастан? Әйе, шуңа күрә бездә көнчыгышта, көнбатышта кушылган
Мин үзем инде Казанда туып үстем һәм тагы 6 ел Әлмәттәдә яшәп алдым. Казан малайы шундый шахматлар белән шахматлар уйный кызыксына, машиналар белән кызыксына ничектер һәм ничек син татар филологиясенә ничек килеп кирдең син? Әлмәттән Казанга күчкәч, мин монда татар гимназиясенә укырга кирдем. Аннары татар гимназиясеннән соң махсус КФУ янындагы лицейга укырга кирдем. Һәм шушы лицейда укыган балалар, алар күпчелеге инде КФУга укырга керә, чөнки КФУның системасы белән таныш була, белемен тирәнрәк ала һәм гомумән КФУдагы эшләүче укытучы КФУ укытучылары укыта. Шулай ук бездә дә килеп укыткан иде һәм алар барысы да безне теге КФУның төрле факультетларына керергә өндәде. Инде безнең класс җитәкчесе ул инде филология белгече һәм безнең татар теле укытучысы да КФУда күптәннән эшләп килгән Рәсмә Равиловна миңа татар филологиясенә, аның яңа бүлегенә, инглиз теле бүлегенә керергә тәкъдим итте һәм мин 11 сыйныфның башыннан төпләп шуңа әзерләнә башладым һәм шулай үз көчем белән кирдем. Менә сез мәктәптә укыганда сезгә иң авырдан бирелгән фән нинди ул? Минем авыр бирелгән фәннәр юк иде, ләкин вакытына карап, теге укытучысына карап, фән я җиңел, я авыр булырга мөмкин. Әгәр дә укытучы аны бөтен мәхәббәте белән, бөтен кызык итеп сөйли белмәсә, ул авыр була әлбәттә. Әгәр дә ул аны җиңел итеп, кызык итеп укытса, син ул фәнгә үзлектән киреп китәсең. Шулай итеп мин теге инглиз теленә дә киреп киттем, татар теленә дә шулай җиңел киреп киттем. Мәсәлән, ничәнче сыйныфта хәтерләмим, менә биология, химия кебек фәннәр килеп кергәч, алар миңа әлбәттә авыррак бирелә иде. Ләкин мин үзем теге халкым белән тулысынча гуманитарий, шуңа күрә инде безгә гуманитарийларга күбрәк телләр якынрак була. Менә син татар филологиясендә укыдың, менә ничек син, мин хәзер менә сезнең гел киләм, син гел килмим инде, килгән вакытта син тавыш яздыру белән шөгыльләнәсең. Анда техник якларында инде бик вак эш дигәндәй, бик нечкә эш. Продюсерда син гомумән син ничек өйрәндең моны менә Казанда ул вакытта? Ничек? Университетта Мәсәлән, хәзерге вакытта инде өйрәтәләр, ләкин мин моның белән кызыксына башлаган чакта барсын да үзем өйрәндем. Минем беренче компьютерым 10-11 класста барлыкка килде һәм инде беренче курста безнең интернет тизрәк эшли башлагач, мин бик күп музыка тыңлый башладым, кызыклы төркемнәр, кызыклы жанрлар белән таныштым һәм минем шундый ук музыканы татар телендә язарга теләгем барлыкка килде. Ләкин мин аны теге композиторлар кебек яза белмәгәч, аның техник ягын өйрәнә башладым, чөнки мәсәлән шул хип-хоп я электрон музыканы һәрбер кеше үз өендә, үз компьютерында хәзер иҗат итә ала. Электә андый иҗат өчен мөмкинлекләр, кораллар бар иде, алар бик әз, ләкин алар бар иде һәм мин шушындый программаларның берсен үземә компьютерыма куеп, аны үзлектән өйрәнә башладым. Инструкцияларын укып, төймәләренә басып, нәрсәдер башта килеп чыкмады, ләкин мин даими рәвештә аны өйрәнә торгач, ул әйтәләр бит, кеше ниндидер һөнәргә тулысынча өйрәнер өчен 10,000 сәгать узарга тиеш. Менә мин якынча 10,000 сәгать бәлки үткәргәнмендер. Синең бик көчле теләк булгандыр мөгаен. Әйе, һәм минем мәсәлән институтта укый башлагач, без инде теге
янымдагы дуслар белән әллә ни күрешеп тә булмады, чөнки күбесе төрле җирләрдә укый, теге урамдагы футбол да ничектер онытылып калды. Ләкин дәресләрне әзерләгәннән соң, шушы арада компьютер янында булгач, минем төп дустым компьютер булып китте. İttifak ol sin kayсы вакытта туды иттифак? Иттифак төркеме турында ишеткәнегез бармы икән менә сезнең? Минем бар, без аңа биюстык. Мамында, мин татарча сөйләшәмнәрдә. Менә бер ел шулай өйрәнә торгач, якынча 2нче курста инде мин дусларым, курсташларым белән ниндидер бер проект булдырырга теләдем. Безнең bir dostumuz şiirler yazaydı, onları kurstaşım jırlıydı. Biz Nazim bilen mesela indi mektepten birge okuyorduk, tanışıyorduk. Nazim bana bir küp kızıklı türkümlerini açkan idi. Mektepte biz Limp Bizkit gibi türkümlerini, onları Kazan rapperlerini tanımıştık. Hem min менә bir yıl şoşa muzika yazı programmalarını öyrəngəч, onlarga özümнең теге карамалар, эскизларны күрсәтә башладым. Һәм аларга ошап китте. Без беренче, икенче, өченче җырны яздыргач, инде ничектер үзебездән көч тоеп, инде аларны һәр яңа җырны сыйфатлырак итеп яздырырга эшләргә һәм көннәрдән бер көнне без аны инде дусларга барып тыңлаттык, күрсәттек һәм безне шул ук вакытта төрле чараларга чакыра башладылар. Сәләткә, Студвесна кебек әйберләргә. Иң популяр группа иде ул. Аннары инде 1-2 ел узгач безнең тулы бер альбом чыгарылык җырлар тупланды. Һәм без инде шундый җитди компанияга мөрәҗәгать итеп, алар безгә беренче альбомны чыгарга ярдәм иттеләр. Аннан соң син инде үзең компания эшчесе булдың. Аннары ул компаниялар инде ябылып бетте. Аларның инде ул эш белән шөгыльләнүче кешеләр инде картайып бетте. Аннары без үзебезнең шундый лейблны ачырга булдык, чөнки безнең кебек, безнең фикердәшләр күбәя башлады, безнең кебек төркемнәр күбрәк чыга башлады һәм безнең арабызда күп кызыклы музыкантлар, җырчылар, авторлар тупланды һәм менә 2012 елда без студияны төзеп, ачып, беренче шундый проектлар чыгара башладык. Хәзер Илә сиңа бер бирем шәйтеп алабыз. Монда мин кайбер җырларны тупладым. Аларга тегеләйме, булаймы синең катнашың бар инде. Кайсына син тавышын яздыргансың, кайдыр үзең җырлыйсыңмы? Монда хәзер аның кыска гына тавышы яңгырыячак. Әз генә, син бит инде яхшы иштә торган кеше. Һәм син менә үзең эшләгән әйберләрне таныйсыңмы икән, беләсеңме икән? Син танып карыйк әле. Менә мин инде таныдым. Бу нәрсә? Бу безгә күптән түгел кушылган Амаш төркеменең Юл дигән композициясе. Аларның инде алар ничек алар Ями Music лейблында эшләгән. Алар узган елны бу җырга клип төшерделәр. Без аларның беренче кичкенә альбомнарын чыгардык. Һәм шушы җыр, ул шушы клип төшерелгән җыр һәм шушы альбомга кергән иң төп җырларның берсе. Һәм ул Юл дип аталар альбомнары. Хәзер тыңлыйбыз әз генә шул җырны. Монда инде әлбәттә танырмын, чөнки бу безнең беренче альбомга кергән Кызган таба дигән җырыбыз. Ул хәзер карыйбыз шул микән? Кызган таба. Кем сезнең табагызны бүген кыздыра? Кем сезнең өегезне бүген туздыра? Кем белән талашканда гомер кыскара? Шамалап кара. Шамалап. Менә шушы инде иттифак. Бу альбомны яздырганда иң соңгы җырларның берсе. Табагызны бүген кыздыра. Кем сезнең өегезне бүген туздыра? Кем белән талашканда гомер
Ничек сезгә? Тагын тыңлыйбыз. Әйе, бу шулай ук безнең белән үскән егет, ягъни мин татарча сөйләшәмдә әле менә шундый кичкенә чакта йөгереп йөргән Мурат Әләнси һәм ул менә быел үзенең беренче шундый җитди татар телендәге җырын тәкъдим итте. Аңа бу җырны яздыруда Илнар Фатихов безнең шулай ук бик күптәнге дустыбыз, бас-гитарчы, электрон музыкант. Ул музыкасын язырга булышты, сүзләрен Мурат үзе язды, ә мин инде аларны яздырдым. Һәм без аны ялгышмасам яз көнне шушы синглны чыгардык. Курбан дип атала ул. Ханым тыңлыйбыз. Ничә яшь Муратка? Хәзер. Төгәл әйтә алмыйм. Ну шундый менә сезнең яшьтә бәлки 20 яшь бардыр, бәлки кичкенәрәк. Бу Кыскарак куясы булган буларны. Чөнки мин һәрбер яздырган җырны инде яттан беләм, һәрбер тавышын. Бу Шикләвек һәм Зарина Вильдановның шулай ук берничә ел элек чыккан альбомыннан Уфирәгем дигән халык җырына шундый үзләренең версиясе. Хәтта Заринаны. Бу инде Казаным дигән күптәннән иҗат ителгән җырыбыз. Казаным дигәнме? Казаным булырга тиеш, әйе. Ярым хакарыгыз. Әлбәттә тыңлаган. Юк, тагы бер. Алар бик ошаган. Аларның башы ошаган, ләкин бу Кейрон альбомыннан бу җырның кушылтасын һәм гомумән музыкасын мин иң башында гитарада иҗат иткән идем. Аннары мин ул демо, ягъни караламасын яздырып Рөстәмгә җибәрдем һәм ул шушы караламадан тулы, куплетларын язып, тулы җыр язып килде. Инде сүзләр әзер булгач, без аның белән җыелып аранжировкасын да яздык. Ани Җафар. Җафар ул минем соло проектның исеме. Ягъни мин 2014 елда әле үзем иҗат иткән альбомны чыгардым. Ягъни Назим белән түгел, бары тик үзем генә җырлый торам. Тагын булырга тиеш иде анда. Монда мин шулай ук синең өлеш бар дип куйдым, Ями Мюзикның. Әйе, нәрсәдер хәтерләтә, ләкин бу әле быелга, бу яңа бер бу. Бу безнең илдә түгел бу. Әйе, ялгышмасам бу Айгүл исемле безнең коллеганың инглиз һәм татар телендә иҗат иткән җыры. Ул It's More дип атала, ләкин без аны өшеп китмә дип йөртәбез, чөнки анда өшеп китмә сүзе бик матур итеп кушымтага кертеп куелган. Сез ничек анда катнаштыгыз? Бу гомумән безнең электрон музыкантлар белән эшли башлаган бик зур проектыбыз. Без 20-нче гасыр башыннан сакланган бакыр пластинкаларны цифрага күчереп, борынгы татар көйләрен хәзерге заман электрон музыкантларына биреп, аларга яңа әсәрләр иҗат итәргә тәкъдим иттек. Һәм аларның һәрберсе үзенчә, үзенең стилендә аны яздырып безгә җибәрде. Менә беренче җибәргән кешеләрдән Айгөл булды. Ул Австриядә, Вена шәһәрендә яши. Ул күбрәк инглиз телендә иҗат итә, ләкин махсус безнең проект өчен ул ике телдә җырны иҗат итә. Миңа бик ошады ул. Тыңлыйк әле бераз гына.
Бу җырның төп сыры нәрсәдә? Аның беренчедән сүзләрен Ренат Харис язган. Без аның шигырен кулланып аны иҗат иттек. Икенчедән, шушы мелодияның нигезендә булган менә шушы матур көйне Әнвәр Измайлов язган. Без аны Әнвәр Измайловтан карап аны сэмплирование дип әйтәләр инде. Бер кисәген алып, аны күп тапкыр кабатлап, аңардан яңа әсәр ясадык. Һәм бәлки шундый менә ике гениаль шәхеснең иҗаты белән эшләгәч, бу җыр әлбәттә уңышлы килеп чыккан. Хәзер аны тыңлыйбыз. Bizning яшьлек. Siz күбрәк алдыйсызмы, яисә алданасызмы? Мин күбрәк алданамдыр, чөнки мин кешеләргә ышана торган гадәтем бар, һәм мин гомумән оптимист кеше буларак, кешедә я берәр нинди күренештә иң беренче чиратта уңай ягын күрәм, һәм кайвакыт аның тискәре якларын күрмичә калам. Шуңа күрә күбрәк алданамдыр. Әмма алданмай бетрәктер ул үзең алданга караганда барыбер ничек булса. Ул гомумән кешедән ниндидер теге явызлык көтеп яшәү, минемчә ул бик авырдыр, чөнки барыбер син көн сайын яңа кешеләрне очратасың, һәм минем тәҗрибәм буенча инде дөньяда яхшы кешеләр барыбер күбрәк. Ә син хәзер язасыңмы үзең җырлар ничектер? Мин хәзер күбрәк Иттифак яңадан чыга башлады дип. Әйе, без Иттифак төркеменең Instagramда битен булдырдык та инде безнең иске 2007 елгы альбомны бөтен музыкаль платформаларга салып чыгардык. Һәм безнең тагын бер 6-7 чыкмаган җырыбыз ята. Без аларны якын арада чыгарырга телибез. Һәм аларның кайберләре интернетта күренгәннәр бар, ләкин аларны сыйфатлы, яхшы сыйфатта, уңайлы рәвештә тыңлар өчен без аларны быел яңадан чыгарга булдык. İlyas абый, сезнең лейблга ничек эләгеп була? Менә безгә бик еш, мондый сораулар бик еш килә, һәм без уйладык та җырлар үзләре иҗат итүче яшьләр өчен ниндидер махсус проект булдырырга булдык. Һәм без ул проектның исеме әлегә яшь көч дип атала. Безнең социаль челтәрләрдә шушы проектның бөтен шартларын, кагыйдәләрен карап, теләсә кайсы яшь башкаручы үзенең җырларын җибәрә ала һәм шушы катнашучыларның иң талантлы, иң сыйфатлы җырларын без яшь көч җыентыгына тупларга булдык. Безгә инде бик күп сыйфатлы җырлар җибәрделәр, ләкин җыентык җыяр өчен без тагы да күбрәк кызыклы яшьләр белән танышырга телибез. Шуңа күрә, әгәр дә кемдер җырлар иҗат итсә, яздырса, яки кемнеңдер төркеме булса, уен коралларында үзе уйнаса, безгә һичшиксез безнең контактларны табып, шушы яшь көч проектына җырларны җибәрә аласыз. Без аларны тыңларбыз һәм безнең җыентыкка эләкмәсәгез дә, без сезгә ниндидер бәлки киңәшләр биребез. Җыентыкка эләккәнче заманы яздырасың җырларын студиядамы ничек? Әйе, безгә инде яздырылган җырларны җибәрергә кирәк, ягъни без аларны сыйфатлы рәвештә тыңлый алыр өчен.
әгәр дә аларга ниндидер алга таба эшкәртү кирәк булса, без шул эшкәртү белән булыша алабыз. Ләкин әлбәттә безгә инде ниндидер әзер тыңларга яраклы материал җибәрергә кирәк. Һәм без һичшиксез җавап бирербез. Иң кызыклы җырлар безнең җыентыкка эләгер. Рәхмәт сиңа, Ильяс, килгәнең өчен. Бик рәхәт булды синең белән. Әле бик озакка сөйләшеп була музыка турында, әлбәттә, әле сөйләшә башламадык та кебек. Бүгенгә калет тапшыру тәмам. Хушыгыз. Bizdə şunday Şepski, Zamança, tatar muzikası бар икән. Ну, İlyas abi, respekt sizgə. İlyas abi, kилүегез өчен зур рәхмәт sizgə. Сезгә рәхмәт. Siz җәмәгать безгә кушылыгыз.